22 октябрда энергетик мәдәният сарайында Казан дәүләт мәдәният институты галимнәре зәйлеләргә аудитория алдында татарча дөрес итеп чыгыш ясарга өйрәттеләр. Әлеге ораторлык дәресе Татарстанда туган телләр һәм халык бердәмлеге елы уңаеннан үткәрелде. Чарада район депутатлары, район советы һәм башкарма комитет җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары һәм башка тармак вәкилләре катнашты. Сәхнә сөйләме һәм дикторлык осталыгы буенча белгеч Илсия Шихапова чыгыш ясау текстын ничек дөрес итеп төзергә кирәклеген аңлатты. Ягъни киреш өлешенең максаты сөйлисе темага үзебез нинди максатлар куйдык. Татарстанның атказанган артисты режиссер Азат Зарипов зәйлеләргә сәхнәгә чыгар алдыннан эмоциональ киеренкелекне бетерү алымнарын күрсәтте. Текст әзер чыгарга кирәк, бөтен тәндирелди. Чыгарга кирәк, ләкин шул тәннең дирендәвен бетерү өчен беренче күнегүне сезгә тәкъдим итәбез. Мастер-класс барышында татар авазларын дөрес әйтү, дикция өстендә эшләү буенча күнегүләр күрсәтелде. Шулай ук чыгыш ясаган вакытта тынычлыкны саклау серләре белән бүлештеләр. Укуның икенче өлешендә мастер-класслар узды. Анда зәйлеләр аудитория алдында дөрес итеп үз-үзеңне тоту алымнарын практикада өйрәнделәр. Республика районнарында ораторлык сәнгате буенча дәресләр президент Рөстәм Миннеханов, шулай ук татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы президенты каршындагы комиссия Рәис Марат Әхмәтов җитәкчелегендә үткәрелә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.